Хайырлы кеш, туры эфирда аңқар шығарылышы сіздің білән Рузил Мингалимов. Алға таба бүгінгі төп темалар хақында. Эшлим деген кішіге шолда нинди шурынары тәқдим етілі. КамАЗ мәдениет сарайында вакансиялар ярминкасы узды. Комплекстагы юллар ремонт көтә, машина йөртүчеләр өчен иң куркыныч булган урыннарны Гүзәл Шихапова барлады. Бөтен балаларыбыз, ирләребез юкка чыга. Яшь бала кызлар. Законсыз рәвештә спиртлы эчемлекләр сату белән шөгыльләнгәннәр. Алкоголь инспекциясы хезмәткәрләре рейдка чыкты. Камы балалар медицина үзәгендә кылый күзлектән операция ясый башладылар. Хәзер пациентларга Казанга барырга яки башка клиникаларга мөрәҗәгать итәргә кирәкми. Операция барышын Ләйсән Ханова күзәтте. Бер кайткан кеше ел сайын кайтып ала. Корбан малы нинди таләпләргә җавап бирергә тиеш? Мал-туар үрчетүчеләрдән хәбәрчебез белеште. Бүген Владимир Путин төбәкләрнең яңа сайланган җитәкчеләре белән очрашты. Россия президенты бердәм тавыш бирү көнендә сайлаучылар ил үсеше өчен тырышучы сәяси көчләрне хуплады дип саный. Сайлауда җиңеп чыккан Рөстәм Миңнехановның Татарстан Республикасы президенты вазифаларына керешү тантанасы рәсми рәвештә 18 сентябрьгә билгеләнде. Шул уңайдан тарихка кереп калачак олы тантана инаугурация иртәгә Казанда Салих Сайдашев исемендәге зур концерт залында көндезге 12-дә башланачак. Татарстанда рәсми теркелгән эшсезләр саны 16193 кеше, дип хәбәр итә республиканың хезмәт, халыкны эш белән тәэмин итү һәм социаль яклау министрлыгы. Бу узган атна белән чагыштырганда 67 кешегә азрак. Чалда да эшсезләр санының кимүе күзәтелә, ди белгечләр. Бүген КамАЗ мәдәният сарайында чираттагы вакансиялар ярминкасы узды. Шәһәрдә нинди белгечләргә ихтыяҗ бар һәм предприятиеләр нинди эш тәкъдим итә? Урыннан хәбәрчебез сюжеты. Эш эзләүчеләр белән очрашуга бүген 14 предприятиядән вәкилләр килде. Алар 500 вакансия тәкъдим итте. Алар арасында машина йөртүчеләр, кладовщиклар, электромонтерлар, слесарь һәм сатучылар, пешекчеләр. Уртача хезмәт хакы 17-19 мең сум тирәсе. Тик тәкъдимнәр һәркемне дә канәгатьләндермәде. Эшкә урнашырга исәп иде. Да, заводтан башка эш юк. Заводларга керәсе килмәй мин. Заводта эшләп чыккан идем. Миңа ошаган эш пока килеп чыкмадым да. Персонал җыюның сәбәпләре төрле. Күп кенә предприятиеләр өчен бу кешеләрнең еш эштән китүе белән бәйләнмәгән. В связи с открытием Бездә күп кенә яңа бүлекләр ачыла, кемдер дәрәҗәлерәк вазифага күчә. Үзебездә күп еллар эшли торган кешеләрне офисларга урнаштырабыз. Башта сатучы булып киләләр, аннары менеджер, хәтта кибет директоры булып китүчеләр дә бар. Бүген Чаллыда эшсезләр саны кими, эшсезлек дәрәҗәсе 1%-тан да кимрәк. Мәшгульлек үзәгендә бүген 2000-дән артык шәһәрдәш исәптә тора. Вакансиялар исә 3000-дән артык. Ләйсән Ханова, Константин Величко, яңалыклар. Шәһәр мәктәпләре һәм балалар бакчаларына җылы бирә башладылар. Торак йортларга җылыны тәүлек температура уртача 8 градустан ким булгач һәм әлеге температура 5 көн сакланганнан соң бирәчәкләр. Иң беренче чиратта торак коммуналь хезмәтләр өчен бурычлары булмаган йортларга җылы бирү күздә тотыла. Энергетикларның кайнар элемтә телефон эшли башлады. Борчыган сорауларны 20 17 98 20 17 86 номерларына шалтыратып хәбәр итәргә мөмкин. Тикшерүне уңышлы узды. Бүген Чаллыга Казаннан Дәүләт Советы депутаты Анастасия Исаева җитәкчелегендәге делегация килде. Иң беренче җитеп, ул яңа гына ачылган Сидоровка паркы белән танышты. Халыкны сәламәтләндерүгә юнәлдергән мәйданнарга игътибар итте. Биредәге спорт мәйданнарын шәһәрдәшләрдә уңай яктан бәйләп өлгерде. Аеруча якында гына урнашкан уку учреждение студентлары. Быел республикага һәм шәһәр бюджетыннан Чаллы юлларын тәртипкә китерер өчен зур акчалар бүленде. Шуларның 100 миллион сумы торак йортларга, белем бирү һәм дәвалау учреждениеләренә илтүче юлларны, тротуарларны төзекләндерергә. Мәктәп һәм дәвалау учреждениеләре янындагы юлларны шәһәрдәшләр уңай яктан бәйләргә өлгерде. Ә менә кайбер ишегалларына быел юлчылар килеп җитә алмаган. 62-нче мәхәлләдә яшәүчеләр соңгы тапкыр ишек алды юлларын 10 ел элек төзекләндерделәр ди. Күп санлы мөрәҗәгать итүләргә карамастан шуннан бирле бер тапкырда ремонт үткәрелмәгән. Юллар бик начар, үзегезне күрә аласыз. Бер кашында, бер 10 ел элек ремонт ясаган булганнардыр. Әллә кашан инде ул. Шуңа күрә, нәрсәдер эшләргә кирәк инде барыбер. Бер көнне әле менә үзе бар иде монда, бер машина үтеп бара иде. Тавышлары бик хәтәр килде инде шуның. 50-дә 15 йортының ишек алдында 2 аркадан да керерлек түгел. Баштарак биредә яшәүчеләр үзләре җыелып булса да чокырларга ком яки асфальт вагы салырга теләгән. Барысына да 10 мең сумлап акча китәр иде диялар. Әмма акча җыя башлагач кайберәүләр баш тарткан. Аркада кергәндә зур чокыр инде. Һаман көн саен зурая. Әзрәк вакыт узгач, аннары точно кер булмаячак инде безнең монда. 50
Әле дә 12 йорты ишек алды юллары быелгы төзекләндерү планына кертелгән, әмма юлчылар аны урап узган. Шамил Усманов проспектын төзекләндергәннәр, тагын 15-20 метрга асфальт салсалар да аркадагы юлга җитәр иде дип бирде яшәүчеләр. Хәзер проблеманы хәл итәргә территорияда сайланган депутат вәгъдә иткән. Балам белән шушы аркадан керәм и кергәндә шушы юллардан уяналар балалар икесе дәген. Йоклаган булсалар. Шыкырлы юлларны эзләп ерак йөрисе юк. 27-нче мәхәлләдә безнең редакциягә илтә торган юлда быел төзекләндерергә тиеш булган. Ремонт эшләрен киләсе елга күчергәннәр. Туда-сюда ездим. Машиналарны гел ремонтлап торырга кирәк. Айына 2-3 тапкыр сервиска йөрибез. Әлеге хәл инде күп еллар дәвам итә. Ишек аллары юлларын тәртиптә тоту идарә итү оешмасы карамагында автомобиль юллары предприятиесе эшне башкаручы. Киләсе елга кайсы урыннарга ремонт ясалыр, без булган юллар төзекләндерелерме? Әлегә исемлек төзелмәгән. Проблемалы юлларны исемлеккә кертсеннәр өчен идарә итү оешмаларына мөрәҗәгать итәргә кирәк. Гүзәл Шихапов, Алексей Иванов, яңалыклар. КамАЗ мастер машинасы белән авария. Яңа йөк машинасы тренировкалар үтә торган трассада әйләнде. Узышларга әзерләнү трассасы Тараловка районында М7 юлы янында урнашкан. КамАЗ мастер командасыннан алынган мәгълүматларга караганда, руль артында танылган узышчы Дмитрий Сотников булган. Машина яңа автомобильнең тизлек динамика сыйфатларын сынау вакытында әйләнгән. Экипаж исән-сау. Спортчылар шушы көннәрдә Волгоградта узачак ралли-рейдлар буенча чемпионат этабында катнашачак. Ә менә машинага Чаллыда калырга туры килә. Аңа ремонт таләп ителә. Медицина спиртын идән астыннан саталар. Алкоголь инспекция хезмәткәрләре 26-нчы мәхәлләдә яшәүчеләр мөрәҗәгате буенча рейдка чыкты. Рейд вакытында халык телендә 15 шешә этанол конфискацияләнде. Теманы хәбәрчебез дәвам итә. Я это попробовал уже, вот без ног остался. Вот, видите, попробовала, без ног остался. Да. Потому что всем известно, это очень вредно, разлагает все внутренние органы. А зачем вы пропускаете это? Не пропускаем, вот изъяли. Инспекторларны 26-нчы мәхәлләдә яшәүчеләр чакырды. Биредә урнашкан киоск күптәннән эшли диyorlar. Менә мондагы сатуны бетерсеннәр иде. Бөтен кеше юкка чыга, бөтен балаларыбыз, ирләребез юкка чыга. Яшь бала, кызлар. Мин монда зрак эшләп алдым. Иртән килгәндә менә шунда чирәм тулы алкашолны итәргә. Аны бетерергә кирәк. Ул ничә еллар битендән дә. Инспекторлар шуннан да биредә халык телендә фанфуриклар дип аталучы этил спиртын сатуларын ачыклады. Закон нигезендә 95% спирт бары тик аптека шелтәрләре аша гына сатыла ала. Для индивидуального предпринимателя Шәхси эшмәкәрне административ җаваплылыкка тартабыз, аңа хат әзерләдек инде. Беркетмә төзеп, аны судка тапшырыр өчен эшмәкәрне безнең инспекциягә чакырдык. составление конкретно уже протокола. Шәһәрдә фанфуриклар белән сәүдә итүче нукталар күп. Мисал өчен кичә генә 40-та 13 йортында урнашкан кибеттә этил спирты сатудан алынган. Эшмәкәргә карата беркетмә төзегәннәр. Моңа карап медицина спиртын кулланучылар кимеме дип белгечләр. Бер кибеттә сатмасалар, фанфурикларны икенче җирдән табалар. Бүгенге рейд вакытында сәүдә нуктасыннан 15 шешә спирт конфискацияләнде. Эшмәкәр 4000 сум күләмендә штрафка тартылачак. Фәридә Сабирҗанова, Гүзәл Хәбибуллина, Айрат Закиров, яңалыклар. Күчемсез милек базарында жанлану сизелә дип белгечләр. Моны алар фатирларга бәя кимү белән бәйли. Мәгълүм булганча, Россия хөкүмәте сатыласы фатир акчасына яңа торак алынган очракта ташламалы ипотека программасын кертүне күздә тота. Күчемсез милек яңалыклары алдагы сюжетта. Уңайлы матур һәм тыныч Крылатый торак комплексына шундый бәя бирергә мөмкин. Блогында дистәләгән гаилә яши. Тагын 2 йорт төзелеп килә. Төзүчеләр анда караңгы төшкәнче эшли. Йортларны 2016 елның 1 кварталында куллануга тапшырачаклар. Комплекс яңа һәм иске шәһәрләр чигендә урнашкан. Биналар заманча технологияләр һәм экологик чиста материаллар, газобетон һәм керамик кирпич кулланып салына. Йортларда җәй көне салкынча, кышын җылы булачак. Тәрәзәдән искиткеч күренеш. Шәһәргә һәм Кама елгасына панорама ачыла. Крылатый торак комплексында комфорт яшәү өчен барлык мөмкинлекләр тудырылган. Якында гына мәктәпләр, сәүдә үзәкләре, кибетләр урнашкан. Комплекста машина кую урыннары, балалар мәйданчыклары, ял итү өчен урыннар бар. Уңайлы торак булдыру мөмкинлеген кулдан ычкындырмагыз. Йортларны ипотека һәм процентсыз өлешләп түләү юлы белән алып була. Барсы турында тулырак сатулар бүлегендә һәм экраннарда күрсәтелгән телефон номерларына шылтыратып белергә мөмкин. Декларация проекты белән компания сайтында танышып була. Сатулар бүлеге торак комплекс мәйданында Академик Королёв урамы ягыннан урнашкан. Кама балалар медицина үзәгендә кылый күзлектән операциясы башладылар. Хәзер пациентларга Казанга барырга яки башка клиникаларга мөрәҗәгать итәргә кирәкми. Операция барышын Ләйсән ханым күзәтте.
Бер кайткан кеше ел сайын кайтып ала. Курбан малын нинди таләпләргә җавап бирергә тиеш? Мал-туар үрчетүчеләрдән хәбәрчебез белеште. Московская ярмарка. Новое поступление сезонного товара. Куртки, брюки и обувь. Цены на радость всем. Московская ярмарка. Одежда для всей семьи. Торговый центр «Океан», 2 этаж и Новый город, 1125В. Напротив остановки 7-й комплекс. Сдается в аренду помещение для офиса. Общей площадью 120 квадратных метров. Сохраняемой стоянкой. Телефон 56 34 00. В России действует упрощенная процедура оформления ДТП без участия сотрудников полиции. Европротокол, который можно оформить в случае, если в ДТП участвуют 2 транспортных средства, отсутствуют пострадавшие и нет разногласий между участниками ДТП. Максимальная выплата в рамках Европротокола может достигать 50 тысяч рублей. Если авария произошла на территории Москвы, Московской области, Санкт-Петербурга или Ленинградской области, максимальный размер выплаты может достигать 400 тысяч рублей. Получить подробную информацию вы можете на сайте Центрального банка Российской Федерации. Яңалқар чарылышын дәвам итәбез. Сезнең белән туры эфирда Рузил Мингалимов. Шолда кылый күзлектән операция ясый башладылар. Моңа кадәр шәһәрдәшләр балаларын дәвалау өчен Казанга яки Чабаксарга барырга мәҗбүр булса, хәзер кам балалар медицина үзәгендә операция ясау өчен барлык шартларда тудырылган. Капиталь төзекләндерүдән соң бирегә югары технологияле җиһазлар урнаштырылды. Үзәк автомобильләр белән тулысынча тәэмин ителгән. Кылый күзлектән операция барышын хәбәрчебез Лейсан Ханов күзәтте. Бу минутларда әлеге бүлмәдә операция бара. Операция өстәлендә 6 яшьлек малай, аңа кылый күзлек диагнозы куелган. Балага тәҗрибәле хирург ярдәм күрсәтә. Табиблар әйтүенчә, кылый күзлелек табигать хатасы. Кешенең бер күзе яхшырак күрә, икенчесе начаррак. Һәм моның нәтиҗәсе буларак күз кылыйлана. Хәзер шәһәрдәшләр офтальмология ярдәмен Кама балалар медицина үзәгендә алу мөмкинлегенә ия. Кылый күзлектән операция югары технологияле ярдәм санала. Перспективы очень большие. Я думаю, что... Тагын бераз вакыт үтүгә офтальмология ярдәменең барлык төрләре дә безнең клиникада күрсәтелә башлар дип уйлыйбыз. Безнең 4 белгечебез бар. Алар Казан, Мәскәү, Петербургта укып кайтты. Кылый күзлектән операцияны Азат Фархетдинов ясады. Аның инде 40 еллык тәҗрибәсе бар. Операция уңышлы үтте. Бала инде 4-5 көннән өендә булачак. Дөрес аңа шифаханәдә аппаратлар белән дәвалану курсы үтәргә туры киләчәк. Табиб әйтүенчә, кылый күзлектән бөтенләйгә котылырга мөмкин. Если родители вовремя обращаются... Ата-аналар табибка вакытында мөрәҗәгать итә икән, бу исә 2 яшьтән 6 яшькә кадәрге вакыт кылый күзлектән 50% чиракта операциясыз котылып була. Күз күрмәдә яхшырак, күзнең каравы да үзгәрә. Бары тик 50% чиракта гына консерватив усуллар ярдәм итми. Кылый күзлектән операцияны Кама балалар медицина үзәгендә бушлай ясыйлар. Табиблар әйтүенчә, чиратлар юк. Бары тик тиешле анализларны бирү өчен генә вакыт калдырыла. Операция ясау өчен офтальмологтан юллама булырга тиеш. Лейсан Ханова, Дмитрий Рачев, Яңалыклар. Каманың түбән бифында балыкчыларга гына түгел, кече судноларга да йөрергә ярамый. Әлеге тыю инде берничә ел гамәлдә. Шулай да бу хакта беренче тапкыр ишетүчеләр бар. Урында безнең иҗат төркеме дә булып кайтты. Лодки нельзя, что ли? Не знали? Это судно. Биредә балык тотарга ярамаганлыгы хакында кайберәүләр беренче тапкыр ишетте. Кече судноларга биредә йөрү тыела икәнлеген белгәч, бөтенләй гаҗәпләнделәр. Язын балыкчыларга карата инспекция карар чыгарган иде, күбесе аны дөрес аңламаган. Менә бу зонага көймәләр кергә ярамый, менә бу зонага 5 километр. Балыкчылар яр буеннан 3 километрдан соң тота алалар. Элек ул 5 километргә. Шуңа күрә бөтен көймәдәгеләр шуңа ялгышып, Нижнекамский ГЭС янына баралар. Үзегез күрдегез анда нинди суныгага. Әлеге тыю Иске елга портыннан алып Түбән Кама гидростанциясына кадәр гамәлдә. Мондый карар чыкканга 8 ел. Гыйнвар айында кагыйдәгә балык тоту буенча үзгәрешләр кертелде. Балык тотарга ярамаган урын хәзер 3 чакрым тәшкил итә. Ул Грави заводыннан алып Түбән Кама гидроэлектростанциясына кадәр биредә кармакны бары тик елга буеннан гына салырга рөхсәт ителә, чөнки кече судноларга суга керү тыелган. Әлеге кагыйдәләрне бозучылар белән көрәш алып баралар. ГИМС хезмәткәрләре атна сайын рейдлар уздыра. Тыелган урында булганнарга штраф салына. Балык тоту кагыйдәләрен бозучылар белән күзәтчелек идарәсе хезмәткәрләре сөйләшә.
задерживаем. Көн сайын 3-4 кешене административ җаваплылыкка тартабыз, аларга 2000-нән алып 5000-гә кадәр штраф яный. Түбән Кама ГС янында көчле агым, шуңа күрә кеше судноларга анда йөрергә рөхсәт ителми, әмма көчле агым вакытында күпләп балык җыелганга күрә кармак салучылар рискка бара. Иртәме, соңмы бу күңелсезлек белән тәмамланырга мөмкин дип кисәтә инспекторлар. Гүзәл Шихапова, Ксения Антонова, Алексей Иванов, Яңалыклар. Түгел бір отнадан Құрбан ғайыты. Бұл күнлерде шәкірдешлерібіз құрбанлық сойлау білен мәшғүл. Шәрғат бойынша құрбан сарығына 1 яш, ірі малға 2 яш толы шорт. Құрбан малы тағын нинди тәлбілерге жауап берге тиеш. Алдағы материал шул хақта. Біз Тукай районының Искүдіріш ауылында. Түгелерігі малтуар үршетуші Руслан Шайықов хожалығында. Иң яхшы тұқымлы құрбан сарықлары көресігіз келсе, аңағына барығыз, деп тәқдим еттілер бізге. Хақ әйткеннер, маллары шариғат тәләпләренә җавап бирә. Сау сәламәт, көр, чиста ризык ашыйлар, саф һавада йөриләр. Алдан айырып, ашата башлыйбыз, әйбәтләп, яхшылап. Ризыклар, алар тулып пешән инде, зирнасын туйынгач ашатабыз. Шәйховларның 15 гектар пай җирләре бар. Пешәнне шунда үстерәләр, бер төкне сатып алалар. Бу көнгә аларның утарында 100дән артык сарык, 8 баш ат, сыерлар, үгезләр, куяннар һәм кышкырт бар. Бөтен эшне гаилә белән бергә башкаралар. Хатыны Рәмзия, 4 балалары һәм туганнары. Күпчелек балалар булса. Менә малай 7нче класста укый. Җәйби ул җирдә, шул сарыклар артыннан. Авылны яраттым инде, авылдан чыгып битмәдем. Әтиянеләрдә ömür boyu kalkışçı özümüzde. Bizden eti bik tırış kişi ömür boyu aldığın mexanizatör buldu, aldığın kombayner buldu. Ата-ана нигезен саклап калган Руслан Габденур улы яңа йорт бастырган, хуҗалыкны ныгыткан. Үз нигезләрендә 87 яшьлек әниләре белән бергә дус тату яшиләр. Руслан бәләкәйдән үк мал жараттыр. Сарыкларны тосмага бәйләп, билсә бит белән оп кайта торган бәләкәй чагында. Кайтмаган сарыкларны. Тырыш булды инде. Малларны жарата. Авылны Руслан Шәйхов кебек тырыш, иманлы кешеләр яшәтә. Шушы көннәрдә генә халык аны зур ышаныч күрсәтеп авыл советына депутат итеп сайлаган. Туган нигезен таркатмаган ир-егет туган авылында рәнҗетмәс. Римма Әхмәтова, Андрей Рачиев, Яңалыклар. Якынлашып килүче Корбан гаете турында тулырак кыйбла тапшыруда карый аласыз. Шәригать белгече Рафик хәзрәт Миннәхмәтов Корбан чалу турында файдалы мәгълүмат җиткерер. Тапшыру иртәгә 18 сәгать 50 минутта эфирга чыга. Сез яңалыклар чыгарылышын карадыгыз. Эфирда Рузил Мингалин булды. Исән-имин булыгыз.